Hayırlı ki siz Müslim televideniyesi tapşıların koruyasız yanılıklar çağrılışı bilen studiyada men Rimma Avzalova jirligimizde bugun oqıйğalar turunda kıskaça. Bugün Müslimge Tataristan Respublikası İqtisad Ministri Farid Abdulganiyev keldi. Ministr işmekerler bilen uçraştı, koy bir sotsial obyektlarda buldu. Farid Abdulganiyev'nin Müslimge viziti hakkında Liliya Şeymiyeva. Очрашу эш визиты кысалары белән генә шикләнмәде. Министр район башлыгы Рамил Муллин узатуында производстволарда булды. Үз мәшгульләр белән аралашты. Һәм район эшмәкәрләре белән очрашты. Фәрит Солтанович Туган як музее, Үзәк китапханә, Август Мөслим агрофирмасы белән танышты. Агромастер җитештерү компаниясендә Фаиза җитештерү кооперативында булып, биредә җитештерелүче продукциягә уңай бәя бирде. Министр шулай ук шәхси эшмәкәр Игорь Бубековның тимерчелек белән шөгыльләнүче электроарматура җәмгыятендә, Домир Шәңгәрәевның Чайка кошчылык фермасында да булды. Biz indi görəbiz, bunda umtılışlar büyük zor planları zordan. Kay bir предприятиеләргә мәхәр кирдек, инвесторларга кирдек. Аларның сораулары мондый: кая экспортка чыкканда бездән нинди ярдәм булырга мөмкин? Без инде аларга безнең выставкаларга, күргәзмәләрдә катнашулары өчен субсидия бирәбез. Без аны аларга хәзер күрсәттек. Әйберләр чукып ясау белән шөгыльләнүче эшмәкәр Игорь Бубеков үз мәшгуль буларак үз производствосын үз мәшгульләргә ярдәм программасында катнашу хисабына киңәйтергә теләвен әйтте. Агромастер компаниясендә делегация заводының эш барышы белән танышты. Компания җитәкчесе урынбасары Фәрхәт Шәмсиев хезмәткәрләр эшли торган җиһазларны күрсәтте һәм җитештерү күләмнәре турында сөйләде. Очрашу Август Мөслим агрофирмасында дәвам итте. Министр биредә көчле техникалар алып барылган эшкә уңай бәя бирде. Biz аларга коммерциализация вакытында беренче разработкадан коммерциягә чыкканда нинди ярдәм күрсәтәләбез икәнлеген күрсәттек. Хәзер инде менә бу сорауларны районның башлыгы белән эшмәкәрләр белән бергә тормышка ашырырга тиешбез. Җирлегебездә җитештерелә торган продукцияне республика ил базарларына чыгару безнең өчен яңалык түгел инде. Эшмәкәрләр, үз мәшгульләр, җитештерү кооперативлары өчен бүгенге очрашу бик файдалы булды. Лилия Шәймиева, Вадим Миннебаев, Мөслим телевидениесе. Эшмәкәрлек республикада шактый зур үсеш алган, үз эшен башлап җибәрүчеләргә хөкүмәттә саллыгына ярдәм күрсәтә. Җирлегебездә дә соңгы елларда эшмәкәрләр саны күзгә күренеп арта. Бүгенге көндә Мөслим районында 443 шәхси эшмәкәр, 66 фермер исәпләнә. Узган атнада Мөслимдә республикада кече һәм урта эшкуарлык секторын үстерүнең нәтиҗәлелеген арттыру максатын күздә тотучы баланс комиссиясе эшләде. Баланс комиссиясының пленар өлеше түгәрәк өстәл формасында узды. Залда шактыйлар эшмәкәрлек белән шөгыльләнүчеләрдә, әлеге сукмакка эс салып килүчеләрдә, мәктәп укучылары да байтак иде. Республиканың Икътисад министрлыгы вәкилләрен һәм эшмәкәрләрне район башлыгы Рамил Муллин җирлекнең социаль-икътисади хәле белән таныштырды һәм эшмәкәрлек юнәлешендәге соннарга тукталды. Кадерле Аллаһка шөкер, эшләргә дә мөмкинлек бар. Акчабыз да бар, бу мәсьәләдә юнәлешебез дә бар. Һәм biz anlıyoruz ki bu ondan geri kaybolmayacak. Bu bizim için de ayakta basılı, şu şahsi milik olup, kamildanın geleceği elbette şu cemiyetinin üstesinden değil. Җыелышта министрлык вәкилләренең чыгышлары тыңланды. Авыл хуҗалыгы кооперативларына ярдәм программалары, биржа мәйданчыгында интернет сәүдәнең заманча инструментларына өйрәтү, сату базарларын эзләүгә багышланган сөйләшүләр дә җанлы барды. И часть предприятий, которые мы проехали, они были поддержаны гарантийным фондом Республики Татарстан в виде предоставления наших гарантий. Первый предприниматель – это сельхозпредприятие Калимулин, который сейчас занимается животноводством, получил грант Министерства сельского хозяйства Республики и также получил инвестиционный кредит в МСП-банке под наше поручительство на строительство молочной фермы. Второе предприятие – это Карамов, сельхозпроизводитель Карамов, который занимается разведением гусей. Это хороший пример для того, чтобы молодежь, которая сегодня достаточно много на встрече, чтобы они поверили в свои силы, не уезжали ни в Казань, ни в Чунлы, ни в Москву, оставались бы здесь и развивали свое дело. Очень важно, чтобы, наша задача, как мы ее видим, чтобы молодежь, чтобы ваши люди, которые здесь родились, чтобы они возвращались и развивали эту территорию. Комиссия әгъзалары Төгілді авылында тірлікшілік белән шөгыльләнүче Калимуллиннарның гаилә фермасы, Фаид Шаймырзын җитәкләгән Икамил җәмгыяте һәм Фаиза кооперативы, кошчылык тармагын киң җәелдергән Ирек Хамадишның сугым цехы, Август Мөслим агрофирмасы эшчәнлеге белән таныштылар. Җитештерүнең нәтиҗәлелеген арттыру юнәлешендә эшлекле киңәшләрен бирделәр. Лилия Шәймиева, Вадим Миннебаев, Мөслим телевидениесе.
1 октябрь өлкәннәр көне. Районыбыз өлкәннәре район мәдәният йортына чакырылып хөрмәтләнде. Һәр җирлектән, оешма предприятиеләрдән өлкән буын вәкилләрен чакырып уздырылучы бәйрәм өлкәннәр 10 көнлегендә узучы вакыйгаларның иң зурысыдыр мәгәен. Чирадан Әлфинур Томанова репортажы. Лайыклы ялга чыгуны икенче яшьлеккә кайту белән тиңли кайберәүләр. Бүген күпләр эштән туктаганнан соң актив тормыш белән яши башлый. Картаярга һич вакыт юк. Атларның ике көнендә Муслимга йөрим, шуммәздәр ветераннар ансамбльләрендә репетиция йөрибез. Анда мен гармоннар белән чыгыш ясыйм. Нәҗәй көне Җәлил поселогына бардык концерт куярга. Анда Җәлил поселогының 50 еллык юбилейы, шуңа карата концерт белән бардык. Менә бүген ветераннар көне уңаеннан хор белән чыгыш ясыйбыз. Иртәгә өлкәннәр көне уңаеннан Баяк авыл җирлегенә барабыз концерт белән. Авылыбыз халкы бик актив безнең. Күп өлкәннәр йөриләр инде. Усыбый кайлары. Коллективында, ансамблендә шунда выступать итәбез, районга төшәбез һәр елны. Казанга хәтле барабыз, кайда чакырсалар, шунда бик актив безнең әбиләрбез, апаларыбыз. Петровга барабыз һәр ел сайын, анда бик актив катнашабыз. Аннан соң инде өлкән буынга да игътибар бик зур. Туган көннәр белән котлыйбыз инде, өлкәннәр яшьтәгеләрнең өйләренә барабыз һәм һәр вакытта да хәлләрен белеп торабыз. Халыкара өлкәннәр көне уңаеннан урыннарда җанлы чаралар оештырыла. Халык хуҗалыгының төрле тармакларында иңне иңгә куеп эшләгән чордашлар өчен өлкәннәр көне уңаеннан үткәрелгән тантана чын мәгънәсендә бәйрәмгә, очрашу, күрешү урынына әйләнә. Өлкәннәребез, әлхәмдүлилләх, бик актив. Алар инде спорт ярышларында да катнашалар, бәйге, бәйрәмнәрдә дә катнашалар. Концерт чараларыбызда да катнашалар. Менә 3 октябрь көнне баланында өлкәннәрне хөрмәтләп без кабак бәлеше бәйгесе үткәрәбез. Бу инде шулай бергә җырлашып, бәйрәм итеп, хатирәләр уртаклашып ала торган чара булыр дип көтелә. Шулай ук Шуганка авылында яшәүчеләрне 4 октябрьдә хөрмәтлибез. 3 көн генә бик зурлап өлкәннәр көн үткәрдек. Көн бик матур иде, халык шуның хәтле күп җыелган иде. Һәм клубыбыз да эшләүчеләр, авыл советы, мәктәп коллективы һәм авылда эшләп килүче барлык предприятие, оешмалар дибез инде бәләкәй генә булсалар да катнаштылар бу мероприятиедә. Бик матур итеп табын әзерләгәннәр иде, ярдәмне бик күп күрсәткәннәр һәм инде бик күңелле итеп халык ял итте. 1 октябрь көнне район мәдәният йортында үткән тантана алдыннан кунакларга чәй табыны артында сыйлану мөмкинлеге тудырылган иде. Шунда ук шәфкать туташлары өлкәннәрнең кан басымын үлчәде. Район башлыгы Рамил Муллин тантананы ачып бәйрәм тәбрикләүләрен ирештерде. Инде бүген монда утыручылар һәм инде урта яшьтәге өлкәннәребезгә без шулай ук рәхмәт итәбез. Чөнки Советлар Союзы вакытында иң гөрләп яшәгән вакытта, иң күтәренке вакытта сез инде зур хезмәт куеп әйткәнемчә, бу күп кешеләребезнең нигез салган кешеләр. Шуңа күрә мин инде ихлас күңелдән зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Бүген кайсы гына тармакны алсагыз да, сезнең бүген шәкертләрегез, укыткан укытучыларның бүген балалары, хезмәт куйган оешмаларны бүген инде эшмәкәрләребез алып дәвам итә. Җирләребез дә Аллага шөкер бүген шулай ук иген уралар. Аллага шөкер бүген кайсы гына тармакны алсак та эш бара. Бу инде шушы тотрыклы нигез салуыгыз белән әлбәттә сезнең хезмәтегезнең җимешләридер. Шуңа күрә мин ихлас күңелдән сезгә рәхмәт әйтәсем килә. Озак еллар Түбән Табын авыл җирлеге ветераннар советын җитәкләгән Расих Әхтәмовка район башлыгының рәхмәт хаты һәм истәлек бүләге тапшырылды. Өлкәннәрне республика хөкүмәте исеменнән Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры урынбасары Рәис Гомәров тәбрикләде. Ул элемтә хезмәтен үстерүдәге күп еллык намуслы хезмәте өчен Альберт Ахкыям улы Шихаповка Таттелекомның ат казанган хезмәткәре күкрәк билгесен тапшырды. Быел бәйрәм программасы Бөек җиңүнең 75 еллык, ТАССР төзелүнең 100 еллык юбилейларына багышлап әзерләнгән иде. Илгә җиңү китергән сугыш ветераннары һәм фронт өчен тылда фидакарьләрчә эшләгән хатын-кызлар турындагы видеосюжетларны кем генә тыныч күңел белән карады икән. Сугыш ветераннары, аннан сугышта катнашкан апаларыбыз бик эз калдылар. Аларны күрәсебез килеп, хыялланадыр, нинди хәлдә микән алар. Сәламәтлекләре ничек микән дип уйлыйдыр. Менә шул чараларны шым иттереп, халыкның кышан иттереп, кешеләрнең йөрәгенә ятман итеп үткәрделәр.
Ул көнне Россия Пенсионерлар союзының район бүлегенә яңа җитәкче сайланды. Җәмәгать башлангычында эшләүче әлеге вазифага хезмәт юлын җитәкче урыннарда эшләп үткәргән Рөстәм Шәрипов билгеләнде. Әлфинур Нугманова, Динар Нуртдинов, Вадим Миннебаев, Мөслим телевидениесе. Шимбә үзәк мәйданда гөрләгән ярминкә дә өлкәннәр 10 көнлегенә багышланган иде. Ярминкә оешканлыгы, ассортиментның бай булуы һәм көзге нигъмәтләрнең муллыгы белән аерылып торды. Ярминкәдә 4 дистәгә якын сәүдә ноктасы эшләде. Ярминкәдән Фәрида Гайнетдинова репортажы. Бу көннең һава торышы да халык өчен заказга бирелгән кебек кояшлы, матур булып туды. Иртәдән үк ярминкә мәйданында яңгыраган музыка тавышы райондашларыбызны үзенә тартты. Шуннан да бу юлы ярминкә киң һәм масштаблы иде. Егеннәрне җыеп алганнан соң ярминкәләр үткәрү ул әйбәт традиция инде. Бу традиция дәвам итә. Менә өлкәннәр көне уңаеннан бу ярминкәне үткәрү бик урынлы. Чөнки менә халык белән сөйләшкән вакытта, бигрәк тә олы яшьтәге кешеләр белән сөйләшкән вакытта, ярминкәләр булса, бер нихәтле ашлыгын алырык, итен алырык дигән кешеләр бар. Чөнки ул яшь кеше бар җиргә дә барып, ул продукцияләрне ала. Өлкән кеше шушы ярминкәләргә исәп тота инде. Рус Шуган авылыннан фермер Сергей Новиков ашлык алып килгән һәм ашлыкның яхшы сатылуын билгеләп үтте. У нас обращений уже много, мы где-то около 5 тонн уже заказано развоз по доставке, с доставкой. И плюс на склад к нам еще приедут, наверное, возьмут тонны 2-3 еще, пока заказ есть. Ну, таким большим объемом. Дальше больше подождем, постоим. Урта һәм гомуми мәктәпләр коллективлары да зур әзерлек белән килгән иде ярминкәгә. Барлыгы 17 мәктәп коллективы бу көнне райондашларыбызны кайнар кыймак һәм шәй белән дә кунак иттеләр. Муниципаль район башлыгы Рамил Муллин, авыл хуҗалыгы һәм азыклык идарәсе җитәкчесе Ринат Валиев һәм иҗтимагый совет вәкилләре белән ярминкә мәйданын карадылар. Ярминкәнең оештырылуына һәм бай булуына югары бәя бирделәр. Райондашларыбыз да ярминкәдән канәгать булуларын белдерделәр. Бик файдалы. Безнең карт әбиләргә казасырамайбыз, тавасырды юк. Без инде авыз итәбез инде. Казын ашында була, үрдәгән тавыгын ашында була. Авыз итәсен бик рәхмәт башлыкларга. Безгә еллар тырыш булсын. Уважаемые муслюмовцы, все для вас, а наших самых мудрых людей поздравляем с наступающим праздником и желаем крепкого-крепкого здоровья. Успеха всегда и во всем. Бик матур оештырылган, бик рәхмәт хөкүмәт җитәкчеләргә. Бик күп әйберләр сатыла. Бик рәхмәт. Тынычлык булсын, шушы кадәр матурлыкны күргәнем дә юк. Мин 51нче елны шушында укыдым, мәктәп янган елны. Тигештан тигешкә кадәр килә торганы юк. Җәяүләп. Хәзер бу иҗмах. Бик зур рәхмәт хуҗаларыбызга. Районыбыз үз эшчәннәре белән бергә якташыбыз Татарстан Республикасының атказанган артисты Рөстәм Гыйлфанов та бәйрәм уңаеннан дәртле җырларын бүләк иттеләр. Матур ярминкәләр үткәрү Мөслимдә бит инде матур традиция. Ул инде якташларның шунда кайтып күрешүләре дә, үзебезнең районда яшәүчеләрнең дә күрешүләре дә бик матур күренеш. Инде менә ел саен мин дә кайтам, Аллага шөкер, бик матур. Инде өлкәннәр көндә якынлаша. Барлык өлкәннәребезне шушы матур бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Әйе, ярминкә мәйданы борынгыдан ук күрешү, очрашу урыны буларак халык тарафыннан көтеп алынган чара булган. Бу мәйдан әле бүген дә үзенең традициясына тугры калып, бик күпләрне очраштырып, күрештереп тора. Район үзәгендә узган ярминкәдә иртәннән алып көн үзәгенә кадәр дәвам итте. Ярминкәгә кайберәүләр товар алырга килсә, кайберәүләр нәкъ менә күптәннән күрмәгән танышын, дустын очратырга дип килгән иде. Фәридә Гайнетдинова, Вадим Миннебаев, Мөслим телевидениесе. Демография милли проектының өлкән буын юнәлеше районыбызда да уңышлы эшләп килә. Пенсия алды яшендәге гражданнарга һөнәри һәм өстәмә һөнәри белем бирү өлкәннәр тарафыннан хуплап кабул ителде. Алдагы сюжетыбыз да шул хакта. Мондый һөнәри белем бирү халыкның бу категориясының һөнәри кирәклелеген арттыру һәм аның тормышын тагын да яхшыртуга ярдәм итә. Мөслим районы халык мәшгульлеге үзәге дәүләт казна учреждениесе аша пенсия алды яшендәге 7 граждан уку үтте һәм тиешле таныклыклар алды. Бу укытулар массажист, компьютер грамоталыгы буенча укытуларга барды. Безнең инде бу укытуларда үзәк шифахана,
МУП хозяйственное обеспечение, картлар өтүндө бүгүнкү күндө эшлетирган пенсия алды яшындагы эшчилерибиз, специалистларыбыз катнашты. Район Узак хастаханасының пенсия шылдында ош хезмәткәре массажист белгечлеге алуга ирештеләр. Аларны Йоршаллы шәһәренең Батыр Энши өстәмә һөнәри белем бирү шәхси белем бирү учреждениесе белгечләре укытты һәм дәүләт үрнәгендәге сертификатлар тапшырдылар. Алар арасында Римма Хафизова да бар. Ул узак еллар хастаханәдә шәфкать туташы булып эшләгән. Лаеклы ялга чыккачта Римма Варатовна 5 ел дәвамында массажист хезмәте күрсәтә ала. Татарстан Республикасында милли проектлар кысаларында эшләп килүче демография проекты миңа өстәмә һөнәр үзләштерергә ярдәм итте. Мин массажистка һөнәре алдым һәм 5 ел шушы юнәлештә эшләү мөмкинлеге бирде. Дәүләтебезгә зур рәхмәт. Һөнәр өйрәнергә бер кайчанда соң түгел. Пенсия алды яшендәге гражданнарга бу бигрәк тә мөһим. Бу юнәлештә дәүләт ярдәмендә булу өлкәннәребезгә яңа мөмкинлекләр ача. Фәрдә Гантинова, Вадим Меңдебаев, Мөслим телевидениесе. Җирлегебезнең төзекләндерү, яшелләндерү буенча эш дәвам итә. Республика күләм агач утырту акциясына кушылып, атна башында Мөслимне яшелләндерү буенча өмә узды. Яшел Мөслим акциясыннан Лилия Шәймиева репортажы. Соңгы көннәрдә Мөслимдә күңелле җанлылык сизелә. Оешма предприятиеләр көче белән Мөслим урамнарына һәм Мөслим йөрәге скверына күпләп агачлар утыртыла. Киләчәктә Мөслимебез тагын да моторланып, ямьләнеп калыр шәт. Әйләнә тирәлекнең торышын яхшырту һәм халыкның экологик культура дәрәҗәсен күтәрү максатыннан уздырылган Яшел Россия бөтен Россия экологик күмәсенә безнең районда бик актив кушылды. Узган атнада оешма предприятие хезмәткәрләре кооператив урамы Мөслим йөрәгендә күпләп агачлар утыртты. Безнең утырткан агачлар шаулап үсәрләр, матур булып, искә төшерергә яңадан картайгач. Biz indi hər yılına kollektiv белән Мөслимебезне тагын да ямьләндерер өчен агачлар утыртырга чыгабыз. Бердәм итеп, тату итеп, күңелле итеп эшлибез. Бу инде киләчәк буыныбызга да, үзебез өчен дә бик кирәкле эш дип шуклыйбыз. Мәдәният хезмәткәрләре һәр вакытта да районыбызны яшелләндерү өлкәсендә тырыш хезмәт куялар, матур хезмәт итеп куялар. Бүгенге көндә инде менә безнең сәнгать мәктәбе укытучылары чыкты. Һәм инде төштән соң без үзәкләштерелгән китапханә хезмәткәрләре белән чыгабыз. Шуңа күрә эшләребез уң булсын. Урамнарыбызны ишек алларын, елгалар һәм сулыкларның ярларын чүп-чардан чистарту, агачлар утырту һәм тагын бер кат кешеләрнең игътибарын табигатькә сак караш проблемасына җәлеп итү өчен үткәрелүче экологик өмәдә катнашучыларның кәефләре дә яхшы иде. Агач утырту сезоны башланды. Менә Мөслим йөрәгендә безнең менә бу геопластика дип атала, инде ул нәшә тау кебек итеп ясалган үзебезнең өлешебез, шушы Мөслимнең йөрәгендә. Хәзер матурлар өчен куаклары бәләкәй иде. Монда йомрый форма кирәк иде. Менә хәзер шуңа шаравитный туйларны утыртабыз. Һәр елдагыча инде без бик матур акциялар уздырабыз. Менә сез шулай бүген дә без шушындый матур акцияга чыктык. Безнең шушы октябрь шушы айлык безнең агач утырту айлыгына керә. Менә шушы айлык кысаларында безнең кооператив урамына һәм инде менә бүген инде Мөслим йөрәге скверына без инде агач утыртабыз. Субботник сайын без Финфалаты кызлары белән шушылай субботникларда йөрергә яратабыз инде. Менә бүген дә кызларыбыз белән бергәләшеп агач утыртырга чыктык. Без мондый мероприятиеләрне бик яратабыз. Бердәм матур итеп эшләргә тырышабыз. Мөслимебез тагын да матурлансын. Шуның өчен тырышабыз. Biz җыештырганның да Мөслим кешеләре, Мөслим халкы кадерен белсеннәр. Шушы матурлыкта яшәү үзе дә бик зур рәхәт бит ул. Болай көннәрне дә жәлләмәде бит. Җир ана куенына иңдерелгән тамырлар яшь үсентеләр, иркенләп үсеп китәрләр. Халык та капка алдындагы агачларны тәрбияләргә, вакытында суын сибеп торырга онытмасын иде. Лилия Шәймиева, Дидар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Агромастер компаниясе Татавтодор җәмгыятының Мөслим участогы һәм Август Мөслим агрофирмасы бу көннәрдә кунаклар кабул итте. Кунаклар районыбыз мәктәпләрендә укучы балалар, укучылар әлеге оешмаларның эшчәнлеге белән якыннан танышты. Һөнәри ориентлашу буенча экскурсияны район хезмәт һәм мәшгульлек үзәге оештырды. Бүген эшче һөнәрләр һәм инженер белгечлекләренә сорау артканнан арта бара. Гомуми белем бирү мәктәпләрендә укучы егет-кызлар да шундый һөнәрләргә карата кызыксыну уяту, бу һөнәрләр белән таныштыру максатында төрле очрашулар, экскурсиялар оештырыла. Район хезмәт һәм мәшгульлек үзәге тарафыннан инде 2нче ел рәттән профориентация көннәре үткәрелә. Җирлегебездә эшләп килүче Август Мөслим, Агромастер, Татавтодор филиалы, район электршелтәрләре җәмгыяте һәм политехника техникумы белгечләре һәм вәкилләре бу көннәрдә мәктәпләрдә очрашуларда катнаштылар.
2 көн дәвамында урта һәм гомуми белем бирү мәктәбендә укучылар үзләре әлеге оешма предприятиеларда экскурсияга киттеләр. Раздевалкалар, душевойлар, иртән безгә эшчеләр үз киемнәре белән киеп киләләр дә, шунда кереп переодеваться итәләр. Һәр сотрудникның үзенең шкафы бар. Спецодежданы кияләр дә, моторны итеп эшкә чыгалар. Кайткач тагын шунда шылансалар, нитсәләр, сушилка бар. Аякларын, ботинкаларын киеп тора торган, туфайкаларын киеп тора торган, душ бар. Жуынып, мотор итеп кайтып китәләр. Мөслим Сейна 8-9 сыйныф укучылары Татавтодар җәмгыятенең Минзәлә филиалы Мөслим участогында булдылар. Алар юл төзүчеләрнең техника белән тәэмин ителеше белән якыннан таныштылар. Техника куркынычсызлыгын тәэмин итү буенча булдырылган мөмкинлекләрне карадылар. Участокта куелган яңа заманча җиһазлар белән якыннан таныштылар. Миңа бик ошады, чөнки автодордагы бүтән эшчеләр төрле юлларны рәтлиләр. Bütün barcha mümkünlikler bireyler машинаға йөрергә, юлдагы тишекләрне, ватылган яраларны рәтлиләр. Миңа ошады төрле техникалар, төрле приборлар, здание ишендәге төрле приборлар ошады. Мен әбиләргә кунакка Осы авылына кайтам. Осы авылына да безнең юл сала башладылар. Татавтодор оешмасы бик нык булышанды. Уж әз генә калды. Мен юлны закламый салып бетерерләр дип ышанып калам. Татавтодор оешмасына бик зур рәхмәт әйтәм һәм киләчәктә үзем дә юлчы һөнәрен сайламакчы булам. Бүген чыннан да эшче һөнәрләр үзләштерү һәм бу юнәлештә белгечләр кытлыгы юклыгы үзен ачык сиздерә. Мәктәп бусагысыннан ук әлеге һөнәрләргә кызыксыну уяту өчен бүген җирлегебездә бөтен мөмкинлекләр бар. Һәм бу юнәлештә башланган эш матур нәтиҗә бирер дигән теләктә калабыз. Фәрдә Гантинова, Вадим Миңнебаев, Мөслим телевидениесе. Мөслим лицей командасы президент ярышлары бөтен Россия спорт уеннарында катнашты. Татарстан данын яклап чыгыш ясаган команда быел да яхшы нәтиҗәләр күрсәтте. Лицейлылар 80-ннән артык команда арасында 9-нчы урынны яулап, 1-нче урынлыкка керде. Яшь спортчыларны каршы алучылар арасында безнең иҗат төркеме дә бар иде. Россия күләм бәйгедә Татарстан данын яклаган спортчыларын Мөслим гадәттәгечә зурлап каршы алды. Балалар өчен бер ай дәвамында укытучылары да, әти-әниләре дә ут йотып, аларның уңышлары өчен сөенеп торды. Балалар бик нык тырышсалар инде, әзерлекләр дә нык булды, җәйне күрәлмәделәр дисәгез дә була, аларның көн сайын тренировкалар булды, катлаулы көнгә икешәр дә була торган иде. Абыйлары бик нык әзерләделәр, менә шул әзерләүнең җимешләрендә балалар өчен зур җиңү инде бу 83 команда арасында Россия Федерациясының. Алар 9-нчы урынга чыктылар. Алар да без дә алар белән горурланабыз инде. Без инде бик нык сагындык. Аларның уңышлары турында безгә абыйлары язып тордылар. Үзебез бу сменаның контактына кирип белешеп тордык. Андагы яңаклар белән таныштык. Бик дулкынланып көтәбез инде, сагындык. Исән-имин кайтсыннар. Киләчәктә дә менә инде алар җирләрне күрделәр диярсең. Аларга киләчәктә дә шушындый матур-матур җирләрне күрсеннәр. Үзләренә стимул булсын шушы ярышта катнашулары. Бу ярышка киткән һәрбер бала без инде бик аларны зарыгып, сагынып көтеп торабыз. Алар өчен борчылып тордык. Аларның тренерлары Айдар Ахиярович, Васил Касымович искиткеч, яхшы тәҗрибәле укытучылар инде, шуңа күрә бу җиңү аларның тырыш хезмәт нәтиҗәсе. Илназ Нуруллин, Рафкат Ахмадиев, Денис Петров, Динар Кондратьев, Алия Хайруллина, Аиша Габдрахманова һәм Айсылу Гарифуллинадан торган команда многоборье буенча аеруча яхшы нәтиҗә күрсәткән. Бу ярышларда Татарстан командасы инде барлыгы 20 елдан артык катнашып килә инде. Татарстанның төрле мәктәп командалары чыгыш ясады. Ләкин шушы дәвр эчендә инде безнең менә Мөслим районы узган ел 3-нче урын алды. Иң яхшы күрсәткеч. Быелгы 9-нчы урында шулай бик яхшы күрсәткеч, 9-нчы урын. Алдагы елларда да инде ныклап әзерләргә кирәк, бурыч куябыз инде менә алдагы елларда да катнашырга. Командада спорт киемнәре белән тәэмин итүдә, республика ярышларына һәм финал турына әзерләүдә район җитәкчелегенең ярдәме зур булуын билгеләп үтәргә кирәк.
Лицей укытучылары спортчыларны иҗади бәйгегә дә әзерләгән. Тренер укытучылары Айдар Исламов һәм Фасил Арсланов балаларның иң якын кешеләренә әйләнгән. Быелгы ярышларда инде без менә 2нче ел рәттән барабыз. Теге елны барганы 9нчы класслар белән. Быел бардык менә 8нче класслар белән. Теге елны 3нче урын алганы. Быел гомуми командалар арасында 9нчы урында калдык. Ләкин бу безнең өчен бик зур дәрәҗә дип белим, чөнки нәрсә дип әйткәндә 80 команда катнаша барлар бөтен Рәсәй буенча. Һәм беренче унлыкка керү бу Мөслим районы өчен бик зур дәрәҗә дип белим. Укучылар спорт бәйгеләрендә көч сынашу белән бергә талант осталыкларын күрсәткән төрле мастер-классларда да катнашкан. Танылган спортчылар һәм олимпия чемпионнары белән очрашу аралашуда алар күңелендә матур хатирәләр калдырган. Ярышлар бик яхшы булды, безгә бик нык ошады. Вожатыйлар әйбәт булды. Урыны яхшы җылы, әйбәт ашаттылар. Безнең ярышта иң әйбәте многоборье килеп чыкты. Без 4нче урында, кызганычка каршы 4нче урында калдык. 19 балл гына 70 калды. 3нче урынга. 3нче урынга. Анда баргач безнең результатлар күбәйде. Һәрберебез рекорд куйдык һәм бу бик нык әйбәт безнең өчен. Әлфинур Нугманова, Динар Нурытдинов, Вадим Миннебаев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз. Он 4 октябрьдә Татарстан аналог телевидениесеннән цифрлыга күчә. Цифрга кушылганнан соң тамашачылар 20 федераль каналны югары сыйфатта бушлай карый алачак. Ә менә җирле телеканаллар өзелергә мөмкин. Бу телевизорлары шәхси антенна яисә коллектив кабул итү антенналарына кушылучы Татарстанлыларга кагыла. Республика каналларын спутник яисә кабель телевидениесе аша караучыларга бу үзгәрешләр кагылмый. Алар федераль һәм җирле каналларны телевизорларын махсус көйләмичә гадәттәге кнопкаларда карый алачак. Яраткан каналларны карауда проблемалар булмасын өчен белгечләр хәзердән үк спутник яисә кабель телевидениесенә кушылырга киңәш итә. Это Антон, он фрилансер, официально нигде не трудоустроен. С тебя 100 рублей? И чтобы на пенсии он чувствовал себя спокойно и безопасно, ему надо всего лишь открыть брокерский счет с высокодоходными бинарными опционами для выхода на уровень пенсионного обеспечения равному стажу в 25 лет. Но гораздо проще зарегистрироваться как самозанятый и добиться того же в один клик. А остались вопросы? Приходи в фонд поддержки предпринимательства в Казань или к нашему представителю в каждом районе республики. С тебя 100 рублей. Ага, может чек еще выпишешь? Уже выписал. Теперь честным быть просто. Эх, яңа машина аласы килә. Акчасын гына ничек җыясы? Көтмә, көтәргә кирәкми. Бәлки ришвәт алыргадыр. Моның өчен бит төрмәгә ябачаклар. Тукта, хәтта уйларга да кирәкми. Ришвәтне бирүчене дә шулай ук җәзага тартачаклар. Дөрес юл бары бер генә. Намус белән эш итү юлын сайла.